Чираттагы кытлау сәламе кабат хөрмәтле милләттәшебез Куликова Сания Насибулла кызына юллана. Бу юлы матур юбилее белән ихластан аны балалары Рәис, Райлә, Айсә, Мәрьям, Наҗия, Али, Алсу, Али, Әминә, оныклары, сеңелесе Сафия һәм оныкчалары котлап җылы теләкләрен ирештерәләр. Газиз кешебезнең гомер юлы җырларда җырланганча авыр һәм шул ук вакытта сагынып сөйләрлек тә матур килеш узган. Мәктәпне тәмамлап, яшь кыз Зур Ширкли авылы колхозында хезмәт юлын башлап җибәрә. 1962 елны әткәебез Рәшит Биктимир улын очратып матур гаиләләрен коралар. 4 улларын һәм 1 кызларын чын кешеләр итеп тәрбияләп үстергәннәр. Алар барысы да үз тормышларын корып, әти-әниләренә оныклар бүләк иттеләр. Кызганычка каршы тормыш иптәше Газиз әтиебезнең вафат булуына байтак еллар узды. Сынык канат какса да әнкәй бала онык мәхәббәте татып гомер кичерә. Һәр вакыт әниебез ачык йөзе, юмарт күңелле булып барчабызны каршы ала. Һәр җома көнне балалары әниебез янына җыелышып бергәләп чәй эчеп утырабыз. Шунардан да рәхәт берни дә юк. Озак кына яшә әниебез. Синең яныңда без үзебезне бала дип хис итәбез. Сиңа озын, гыйбадәтле гомер телибез. Мең рәхмәт барысы өчендә. Кадерлебез, бүген юбилей көнендә нинди сүзләр табарга да аптыранып торабыз. Иң матур дөньяда булган сүзләрнең тагы да күрклесенә лаек син. Без балаларыңны син иң кадерле, иң кыйммәтле бүләк итеп, өреп, сөеп кенә үстердең. Бер кайчан да без бернигә дә кирәксенмәдек. Бар затыбыз да Аллага шөкер бар иде. Бала чагыбызны без гүзәл әкияттә искә алабыз. Синең кәебез безгә бар яктан да тик үрнәк кенә. Бездән сиңа иң зур теләк саулыклы озын гомер. Гел шулай матур, ачык йөзле, шат күңелле булып, безне сөендереп озак яшә. Оныкларың сине шул кадәр көчле яраталар. Әбекәй дигән сүзләре авызларыннан өзелми яши. Әнкәебез безнең фәрештәдер. Юк аңа тиң җаннар дөньяда. Безнең өчен син иң гүзәл кеше. Без бәхетле янда булганда. Мең рәхмәт яшәткәнең өчен. Баш иябез синең алдыңда. Без һаманда сабый бала гына бу дөньяда әнкәй булганда. Котлы булсын гүзәл туган көнең. Бәхетләрнең телибез тулысын. Шатлыкларның көтмәгәндә генә килә торган иң зурысын. Хөрмәтле Сания Насибулловна, бар теләкләр чынга ашсын. Бәхетле картлык алда да кичерегез. Ә хәзер якыннарыгызның музыкаль бүләген тыңларга чакырып калабыз. Күктән таралыштык, тормыш җиле каккан чагында. Ярый әле сагынып кайтыр өчен, әниләр бар туганы яда. Ярый әле сагынып кайтыр өчен, әниләр бар туганы яда.
бар туган